Алдагы матур котлау хатыбыз Тольятти шәһәренә оча. Бүген үзенең 30 яшьлек гүзәл юбилей тантанасын хөрмәтле якташыбыз Насыров Илдар Рамис улы каршылый. Аны гомер тантанасы белән ихластан яраткан тормыш иптәше Лилия, балалары Амина һәм Диана, әтисе Рамис Шикурович, әнисе Рушания Якуповна, кайнатасы Миясәр Якубович, кайнанасы Тәнзилә Якубовна котлап, иң җылы теләкләрен ирештерәләр. 1990 елның 7 июлендә Евлейка авылында дөньяга безнең татлы балабыз, яраткан тормыш иптәшем, сөекле киявебез аваз салган. Авыл мәктәбен тәмамлап, Иске Кулатка механика технология техникумына автомеханик факультетына укырга керә. Кулына дипломын алып, Тольятти шәһәренә күчеп китә һәм анда үз хезмәт юлын башлый. Мәхәббәттә матур гаилә булдырып, сөекле тормыш иптәше Лилия белән алтын алмадай 2 кызларын үстерәләр. Балабызга күзләр генә тимәсен. Бик акыллы, бик тәүфыклы улыбыз. Яраткан тормыш иптәшем, кадерле әткәебез, кабат июль айы җитеп, синең туган көнеңне каршы алабыз. Бу матур бәйрәмеңдә сиңа ниләр телиек икәнсең? Әлбәттә, иң мөһиме саулык, исәнлек. Янәшәбездә гел булып торуыңны телибез. Сиңа кылган изгелекләрең өчен, гел безне яратып, барлык авырлыклардан саклап яшәгәнең өчен рәхмәт әйтәбез. Менә синең туган көнең җитте. Бигрәк матур, гүзәл бәйрәмең. Теләкләрнең сиңа җиткерәбез иң гүзәл һәм иң зур бәйләмен. Бәхетле бул, безне шулай һәр чак яратып һәм саклап яшәше. Хәзергедәй, яшен сыман үткен, имәндәй нык булып яшәше. Кадерле балакайыбыз, яраткан киявебез. Матур туган көнең белән чын күңелдән сине котлыйбыз. Сиңа нык исәнлек, саулык, гаилә бәхете, эшеңдә уңышлар телибез. Янәшәңдә гел якыннарыңның булуын, бер кайчан да дошманнарга юлыкмавыңны телибез. Без сине бик нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Син безнең күңел түрендә балкыган иң җылы һәм якты кояшыбыз. Балам диеп өзелеп тора синең өчен йөрәгем. Белсә идең безгә ничек бик нык синең кирәгең. Бәхетле бул, бер үк сиңа телибез гел уңышлар. Бу дөньяның ямен табып шатланышып тырышлар. Лилияңа нык таяныш, балаларга терәк бул. 30да да, 100 яшьтә дә, зинһар син нык имән бул. Кадерле Илдар Рамисович, без дә якыннарыгызның бу матур теләкләренә кушылабыз һәм аларның музыкаль сәламнәрен сезгә җиткерәбез. Мин очраттым сине генә. Бәхетем син, бар канатым, сине генә. Юлларында мин яраттым сине генә. Мәхәббәтем, күз карашым, бары сиңа гына. Сиңа гына бүләк итәм күңелемне, сөюемне. Әгәр бик озакка китсәм, алып китәрмен синең күзеңне. Сиңа гына бүләк итәм күңелемне, сөюемне. Әгәр бик озакка китсәм, алып китәрмен синең күзеңне. Күзләреңдә мин үзгәрдем синең белән генә. Авырлыкны күтәрермен синең белән генә.
gittim. Bары сиңа гына, сиңа гына бүләк иттем. Күңелемне, сөюемне, әгәр бик озакка китсәм, алып китәрмен синең үзеңне. Сиңа гына бүләк иттем. Күңелемне, сөюемне, әгәр бик озакка китсәм, алып китәрмен синең үзеңне. Сиңа гына бүләк иттем. Күңелемне, сөюемне, әгәр бик озакка китсәм, алып китәрмен синең үзеңне. Сиңа гына бүләк иттем. Күңелемне, сөюемне, әгәр бик озакка китсәм, алып китәрмен синең үзеңне. Әгәр бик озакка китсәм, алып китәрмен